Мөслим гимназиясы Татарстан Республикасының электрон белем бирү компетенция үзәге, Россиянең иң яхшы 300 мәктәп исемлегенә кертелгән уку йорты. ФГОС таләбе буларак һәр сыйныфта һәр укучының үз проекты бар. Гимназия республиканың электрон белем бирү компетенция үзәге булгач, биредә укучылар күпчелек электрон җиһазлар, төрле сайтлар, электрон ярдәмлекләр, программалар белән эшли. Быелгы уку елында гимназияда 479 укучы белем һәм тәрбия ала. 44 укытучы, 24 техник хезмәткәр, авыллардан 109 укучы килеп укый. Заман койган таләпләрнең иң әһәмиятлесе рухи яктан сәламәт булган шәхес тәрбияләү. Гимназиядә тәрбия эшенә аеруча зур игътибар бирелә. Бу юнәлештә оештырылган әхлак дәресләре, тормыш дәресләренә аеруча әти-әниләр зур сөенеч белдерә. Балага тәрбияне өйдән үк бирә башласаң әйбәт. Барыбыз да балаларның тәртипле булуын, әхлаклы булуын телибез. Балалар бәхетле, тауфиклы, итагатьле булсалар, әти-әнигә зур шатлык. Бала тәрбияләүдә төп рольне иң беренче әти-әнидән башлыйбыз инде. Әти-әни, аны мәктәп, укучылар, бала тәрбияләп өчен әби-бабайларында өлешебез инде. Гимназиядә узган ел башланып киткән иң уңышлы проектларның берсе мөгаен Рушад дәресләредер. Балаларга рухи әхлакый үсеш бирү өлкәсендә танылган шәхес, педагог Рушад Султанов үзенең тормыш һәм хезмәт тәҗрибәсенә таянып, укучыларга тормыш дәресләре бирә. Бу эшкә өлешемә кертелүем белән зурлык белән йөрим һәм җаным тәнем белән балаларның нәкъ шушы максатларга лаеклы булып үсүләрен телим. Һәм миңа инде сүз биргәннәр өчен рәхмәт. Бала камыр кебек, без аны үзебез әвәлибез. Ничә эчсәң, шуны урырсың дигән мәгълүм халык мәкале. Балаларыбызның күңеленә игелек, изгелек орлыкларын мулдан салыйк әле. Җыелышны гимназияның йөзенә үрелгән Колфак вокаль ансамбле чыгышы да бизәде. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.